Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иза қара ибну Адама саҗдата фасаҗада". Әгәр Адам баласы Коръән укыганда сәҗдә кыла торган аятка килеп җитә икән, ул сәҗдә кыла. Ул сәҗдә кыла. Иътазала шайтану ябки. Һәм бу халәттә шайтан бу урыннан каша, йөгерә, йылы-йылы йөгерә шайтан. Якулу я вайлаху. Умира ибну Адама бис-суджуд. Фасаҗада фалахул җанна. وأمرت بالسجود فعصيت فلينار فلينار. Һәм йылы-йылы каша һәм әйтә: "Ни хәсрәт миңа ди. Ни хәсрәт ди, Адам баласына сәҗдә кылырга әмер ителде, һәм ул сәҗдәсен кылды, һәм аңа җәннәт ди Адам баласына. Миңа, шайтан әйтә, миңа сәҗдә кылырга әмер ителде, мин сәҗдә кылмадым. Инкар иттем, һәм миңа ут ди, һәм миңа ут."